Есәмісіз эфирда яңалыклар шығарылышы студияда Роза Хабибуллина алға таба койбір темалар турында. Шәхси клиникаға қаршы орнаштырылған шлагбаум халык өчен уңайсызлыклар тудыра, проблема шешелерме? Узган елларда шәһәрдә 2 янгын очрагы теркәлде, зыян күрүчеләр бар. Шатлык яшьләр үзәгендә яңа проект. Татар клубы республиканың күренекле кешеләре белән очрашулар оештыра. Менә шуңа күрә бер-берегезне поддержать Уйган максатларыгыздан главный артка чыкмагыз и бер кашанда тухым билмәгез. Шлагбаумны урнаштырдылар, әмма безнең ризалыкны сорамадылар. Шолы ТВ телекомпаниясының кайнар элемтәсенә яңа шәһәрнең 14нче комплексында яшәүчеләр мөрәҗәгать итте. Әйтүләренчә, шәхси клиникага каршы урнаштырылган шлагбаум халык өчен уңайсызлыклар тудыра. Комплекс эчендәге юллар тар, ә хәзер бөтенләй туктарга урын юк, ди шәһәрдәшләр. Теманы Лилия Гатина дәвам итә. 6 подъездлы 1408 йортында автомобильләр шактый. Бирдә яшәүчеләр әйтүенчә, комплекс иске, юллар тар, парковка проблемасы электә булган. Шлагбаум кую белән хәл тагы да катлауланган. Неудобно, куда ставишь машину. Если неудобно ставить, а куда ставить машину? В середине дороги уже нельзя же оставить машину. Мешает, но я думаю, вообще не нужно вообще там ставить шлагбаум. Шлагбаум шәхси клиника кармагында медицина учреждениесе директоры сүзләренә караганда, бу клиентларга уңайлы булсын өчен эшләнгән. Алар арасында физик мөмкинлекләре чикле кешеләр дә бар. Безгә бит ул бик җайлы була. Бәндәннәр якынлап килделәр, коляскага утырттылар, безнең бар коляска. Яна шул ни буенча, пандус буенча күтәрелеп, и безгә әйтәләр. Приемга керәләр, күзле булып чыгып китәләр. Рәхмәт әйтеп. Менә шуларның сорау буенча без аны төзедек. Россия торак кодексының 36-нчы маддәсе нигезендә фатир хуҗалары күп фатирлы йорттагы гомуми милеккә ия. Шулай ук йорт урнашкан җир участогы да алар кармагында. Бу шлагбаумны күргәч, мин бик гаҗәпләндем. Бу урында шлагбаум торырга тиеш түгелдер дип уйлыйм мин. Чөнки бу бөтен кеше куллана торган җир бит инде. Шуның өчен мин бик риза түгел монда шлагбаум торганга. Хәлгә ачыклык кертү өчен без мэриянең матбугат хезмәтенә мөрәҗәгать иттек. Белгечләр проблема хакында Үзәк районы башкарма комитетына әйләнде. Шлагбаумны алып куячаклар дип хәбәр иттеләр. Медицина үзәгендә дә бу мәгълүматны расладылар. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Шәһәрдә узган елларда 2 янгын очрагы теркәлде. Кызганычка каршы мал-мөлкәт кенә түгел, кешеләр дә зыян күргән. Янгыннарның сәбәпләре хакында алдагы сюжетта. Беренче янгын Яңа шәһәрнең 18:06 йортында булды. Шаһитлар әйтүенчә, кушкыл кара төтен ерактан ук күренеп торган, исе бөтен микрорайонга таралган. Гадәттән тыш хәл йортның 2нче катында була, өске катта яшәүчеләр дә фатирда сулап булмый иде диләр. Янгын сүндерүчеләр кайбер кешеләрне тәрәзә аша коткара. Дыма много было, и мы начали задыхаться, как бы вытащили свои головы, чуть-чуть, чтобы могли дышать, но уже дым поднимался, и мы задыхались конкретно. Потом начали кричать, и потом спасатели минут через 15, наверное, поднялись и вытащили нас. Кошек нашел, я пришел с работы, только мне позвонил сосед. У тебя горит, оказывается, не у меня, он первой квартиры. Ут камап алган фатирда 2 кеше булган. Янгын сүндерүчеләр килеп җиткәнче, алар фатирдан үз көчләре белән чыга алганнар. По приезду пожарного подразделения было обнаружено горение кухни и коридора. Причина пожара в данный момент устанавливается. По данному происшествию получил ожоги на площади 30%. Гражданин 82 года рождения был госпитализирован в БСМП и гражданка 79 года рождения на площади 5%. Шул ук төнне Үзәк янгын элемтәсе пункты янгын турында тагын бер хәбәр ала. Бу юлы 31:03 йортының 2нче катында фатир яна. Коткаручылар йокы бүлмәсеннән 90 яшьлек инвалид ир-атны алып чыгып, хастаханәгә озата. Янгынның сәбәбе ут белән саксыз эш итү. Эльвина Андрова, Фәнис Ихсанов, яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51-31-31 номеры тәүлек буена эшли. Кыска гудоктан соң хәбәрегезне калдырыгыз. Безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кереп проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз.
14 октябрда цифрлы телевидениеға күшінің йомғақлау этабы тамамланды. Хәзір Татарстанда телевидение бүтін Россиядегі кебек үк толысынша цифрлаштырылған. Бұл халыққа теле тапшыруларны юғары сыйфатта қарарға мүмкінлік берешек. Шалы ТВ тамашашылары үшін бір нәрсәді өзгәрмейшек. Біздің тапшырулар цифрлы форматта да, аналогта да шығуларын дәуам етешек. Татарстанда яшаушыларның барысында да диярлік цифрлы сигнал алу үшін техни мүмкінліклері бар. Әмі 157 тұрақ пунктта ондай сигнал юқ. Цифрлы тапшыруларға күшу мәсьәләләрен хәл итү өчен 800-222-87-16 қойнар элемтә телефоны эшли. Бүген Казан телевизион вышкасында аналоглы телевидениега күчү тантанасы узды. Анда Россия цифрлы үсеш министры орынбасары Алексей Волин, Республиканың цифрлы үсеш министры Ойрат Хайруллин һәм Россия телерадио тапшырулар шелтәренең Татарстандагы филиалы җитәкчесе Владимир Якимов катнашты. 50 миллионов человек в 7 раз улучшили свои возможности телевизионного приема и медиапотребления. Вот, знаете, только для одних этих 50 миллионов точно стоило стараться. 19 октябрда дөнья күләмендә татарча диктант белем бирү акциясы узачак. Ул инде 4-нче ел оештырыла. Акциянең максаты әдәби татар телен белүне арттыруга, орфографик һәм грамматик кагыйдәләрне тикшерүгә юнәлтелгән. Татарча диктантта теләге булган һәркем катнаша ала. Диктант тексты КФУның филология институты белгечләре тарафыннан сайлана, нәтиҗәләрен 1 ай эчендә акциянең рәсми сайтында бастырып чыгачаклар. Планетик сайта диктант.татар безнең рәсми сайтыбыз бар. Шул сайтта үзегезнең шәһәрегезне, регионыгызны, илегезне табып, үз шәһәрегездә уза торган площадкаларның адресын табып, шул адрес буенча килеп яза аласыз. Теләсә кем килеп кушыла ала. Шатлык яшьләр үзәге яңа проект башлап җибәрде. Татар клубы республиканың күренекле кешеләре белән очрашулар оештыра. Проектта беренче булып Татарстанның ат казанган артисты Фирдус Тимаев катнашты. Очрашу ничек узды? Эльвина Андрова сюжетында. Шәй табыны артында проектта катнашучылар Фирдус Тимаев белән төрле темага сөйләште. Кичә юморга бай, һәркемдә күтәренке кәеф. Бу шатлык яшьләре проекты кысаларында оештырылган беренче чара. Мы считаем такие встречи с творческими знаменитыми людьми очень полезными для молодежи, так как они могут передать ей свой опыт, дать какие-то свои советы и поддержать молодежь в их начинаниях. Очрашуда катнашучылар җырчыга үзләрен кызыксындырган сорауларын бирә алды. Артист шәхси тормышы турында сөйләде, планнары белән уртаклашты, үзенең иҗади уңышлары, Чаллы шәһәре һәм тамашачысына мөнәсәбәте турында сөйләде. Әйтүенчә, нәкъ менә безнең шәһәрдә концертлар иң көчле энергетика белән уза. Бер-берегезне поддержайтыгыз, куйган максатларыгыздан главный артка чыкмагыз и бер кашанда духын белмәгез. Фирдус Тимаевны гаиләсе илһамландыра. Ялгыз Торна исемле яңа альбомы нәкъ менә якын кешеләрнең ярдәме белән иҗат ителгән. Кичә концерт һәм фотосессия белән тәмамланды. Оештыручылар мондый очрашуларны даими уздырырга сүз бирде. Эльвина Андрова, Фәнис Ихсанов, яңалыклар. Бүгенге менә шулар, мин сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз. Компания «Стройснабрегион» предлагает газобетон, железобетонные изделия, кирпич. «Стройснабрегион» – надежный партнер в строительстве. Телефон в Набережных Челнах 75 00 65. Мировые бренды в Еврохенд. Скидки до 90%. Приходи и покупай качественную одежду из Европы для всей семьи. В ТЦ Эссен Грин 3005. Еврохенд.